Дуслыкта Хынай ортақ хыйыл хиссе Мин бит тәүдә уны осраттым Yolumdan китсә Йөрәгем Өс өлешкә телгеләнде Яратуға һәм дуслыкка урын етмәне Безнең дуслык хөрмәтенә калдыр, уны калдыр миңа үтенәм алдыңа тезләнәм Яваптан китмә, әгәр уны алып китәң Мин һәзә гафу итмәм мин, итмәм Теләнгән йөрәк өсөн эшләп Дуслыкта хаклар тик дөрес әйтә зиһенем Тик йөрәк һаман аңламаган Тик миннәкә Күҙеңдән күрәм һин уға беректең Мин ышанам, тик яратам Теләп йөрәктең Безнең дуслык хөрмәтенә калдыр, уны калдыр миңа үтенәм алдыңа тезләнәм Яваптан китмә, әгәр уны алып китәң Мин һәзә гафу итмәм мин, итмәм Теләнгән йөрәк өсөн эшләп